Отна яңалыклары белән студияда Гөлназга исәнмесез? Бүгенге чыгарышның төп яңалыклары. Битлек режимы озынайтылды. Битлекләрне 2022 елның 1 гыйнварына кадәр киеп йөрәчәкбез. Олабугада өйдә ковидтан дәваланучы пациентларга дару препаратлары өләшүне дәвам итәләр. Пандемия чорында табибларга кемнәр һәм нинди ярдәм күрсәтә? Татарстанда битлек режимы 2022 елның 1 гыйнварына кадәр озынайтылды. Димәк, маскаларны 2 ел буе дәвамында киеп йөрәчәкбез. Бу атнада коронавирус аркасында кертелгән барлык санитар-эпидемиологик таләпләрне озайту турында карар имзаланды. Моңа битлекләр, антисептиклар куллану, социаль дистанцияны саклау керә. Бу хакта кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе орынбасары Любовь Авдонина әйтте. Санитар кагыйдәләрнең үзгәрүе турында карар бар. Алар 2022 елның 1 гыйнварына кадәр озайтыла. Моңа битлек режимы да керә, диде Авдонина. Ул уңай санитар-эпидемиологик вазгыять булганда яз көне битлек режимын бетерүне карарга мөмкиннәр, дип өстәде. ОРВИ һәм коронавирус билгеләре белән кабат кабул иткәндә медиклар алабугалыларны Үзәк район шифаханәсенә билгеле бер вакыт аралыгында гына килүләрен сорый. Кискен респиратор авыруларны дәвалау һәм диагностикалау буенча амбулатор үзәктә пациентларны кабул итүнең яңа схемасы кертелде. Булар барысы да кешеләр чиратта тормас өчен эшләнелә. Көн сайын кискен респиратор авыруларны дәвалау һәм диагностикалау буенча амбулатор үзәккә беренчел кабул итүгә 60-тан артык кеше килә. Әмма кабат кабул итүгә тагын да күбрәк авырулар килә. Мәсәлән, кичә алар 150 кеше иде. Исегезгә төшерәбез, узган атнадан Алабугада ОРВИ белән пациентларны ковид госпиталь бинасында кабул итәләр. При повторном посещении амбулатор үзәктә икенче тапкыр булганда пациентларга аерым бер вакытта килергә кушыла. Шушы вакытка килергә киңәш итәбез. Чөнки кызганычка күрә кешеләр иртәрәк килә, чиратлар торалар. Төштән соң 3 көн азагына халык азая. Респиратор вирус югышын дәвалау буенча амбулатор үзәк иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр эшли. Эш көннәрендә һәм шимбә көнендә дә эшли. Прием ведут 4. Кабул итүне 4 табиб, 2 фельдшер алып бара. Анда беренчел кабул итү һәм кабат кабул итү дә бара. Күбрәк әлбәттә кабат кабул итүләр. Чөнки беренчел мөрәҗәгать өйдә хезмәт күрсәтелә. Шулай ук бу үзәктә кирәкле тикшерүләр үткәрелә. Бу коронавирус югышына анализ ЭКГ. Әгәр температура күтәрелсә, ютәл булса, гомумән үзегезне начар хис итәсез икән, өйгә табибны яки ашыгыч ярдәмне чакырту яхшырак. Табиблар авыручылар күп булуын яшерми һәм аларның хезмәттәшләр арасында да мондыйлар очрый. Коронавируска каршы көрәш өчен хәзер белгечләр җитми. Әйтик, бүген Алабугада 90 медик авырып эшкә чыга алмый. Аларның 11 табиб, 52 урта һәм кеше медицина персоналы. Гөлназга Әлфина Хуҗина, Рәшәй Галләмов, Отна яңалыклары. Алабугада өйдә ковидтан дәваланучы пациентларга дару препаратлары өләшүне дәвам итәләр. Исегезгә төшерәбез, бу эш бер атна элек башланды. Бушлай даруларны коронавирус инфекциясеннән өйдә дәваланучы алабугалылар ала алачак, ди җирле табиблар. Билгеләп үттек, ковидтан түләүсез препаратлар алу схемасында шифаханә, табиб, даруханәләр һәм волонтерлар катнаша. Шифаханәдә пациентның чакыртуын кабул итәчәкләр һәм аны табибка тапшырачаклар. Регистратурада авыруны махсус регистрга кертәләр. Ике ахирәт дус Анастасия һәм Екатерина бүген волонтерлар ролендә. Булачак шәфкать туташлары өйләрендә коронавирустан дәваланучы пациентларга дару препаратларын китерә. Табибтан рецептларны алгач, волонтерлар үзәк даруханәгә килделәр. Фамилия, имя, отчество полностью и потом подпись и число. Екатерина Жуланова волонтерлык эшендә әле яңа кеше. Ә менә Анастасия Заикага пандемия вакытында кешеләргә ярдәм итү беренче мәртәбә генә түгел инде. Моннан тыш кыз бу язда коронавируска каршы көрәш чорында оештырылган "Без бергә үзара ярдәм" акциясенә керткән өлеше өчен истәлекле медаль белән дә бүләкләнгән хәтта. Бу бүләкне Россия президенты Владимир Путин әлеге акциягә керткән риясыз ярдәмләре өчен гамәлгә кертте. Меня попросили забрать рецепты прямо из ЦРБ. Без Үзәк район шифаханәсеннән рецепт алабыз. Даруханәгә килгәч, монда дарулар бирәләр. Без даруларны ишек аша гына тапшырабыз. Я будущий медик, и для меня... Мин булачак шәфкать туташы. Мондый вакытта авыруларга булышу бик мөһим дип уйлыйм. Даруларны алгач, волонтерлар адреслар буенча юл тотты. Аларга транспортны җирле түрәләр бүлеп бирә. Билгеләп үтик, яңа коронавирус инфекциясеннән түләүсез препаратлар алу схемасында поликлиника, табиб, даруханәләр һәм волонтерлар катнаша.
Сырхауханада пациентны чакыртуны кабул итәләр һәм аны табибка тапшыралар. Авыруның регистратурасында махсус регистрга кертәләр. Үз чиратында табиб өйгә барып, дарухана шелтәрендә җитәрлек булган яңа коронавирус инфекциясенә каршы дарулар яза. Обработка рук. На всякий случай, чтобы убить микробов, которые могли попасть, пока мы передавали лекарства. Медицина хезмәткәре пациентның өенә килеп, беркетелгән шифаханәдәге билгеләнгән дәвалану турында мәгълүматны тапшыра. Табиб электрон рецептны тутырганда, мәгълүматлар шунда ук Татсехмедфармга эләгә һәм анда кирәкле препаратлар җыялар. Пациент даруларны 24 сәгать эчендә алырга тиеш булачак. Искәртәбез, Татарстанда 132 миллион сумлык дару препаратлары сатып алынган. Яңа коронавирус инфекциясеннән дәваланучы гражданнарга бушлай 12 дару препараты биреләчәк. Гөлназгани, Ринат Генетов, Атна яңалыклары. Ул арада муниципалитет ковидка каршы көрәштә Үзәк район хастаханәсенә кулдан килгәнчә ярдәм күрсәтү буенча шәһәр эшханәләре белән эшләвен дәвам итә. Әгәр беренче дулкын табиблар өчен аеруча авыр булса, әйтик, бу битлек саклау костюмнары кытлыгына кагыла икән. Хәзер шәхси саклану чаралары белән тәэмин итү вәзгыяте тотрыклы, ди табиблар. Хәер, ярдәм һәр вакыт кирәк һәм ул күрсәтелә дә. Коронавирус белән көрәштә төп бәрелешне медиклар үз өстенә алды. Алар ковидка каршы көрәштә алгы зонада. Кеше гомерләрен коткара, үзләре һәм якыннары турында онытып тора, чөнки күпләргә госпитальдә кизү торырга һәм өйгә инфекция алып кайтмас өчен бирегә күчәргә туры килә. Бу авыр чорда табибларга ярдәм итү аеруча мөһим. Мы сейчас, в принципе, отрабатываем с предприятиями. Без шәһәр предприятиеләре белән Үзәк район хастаханәсе белән элемтәгә керә алсыннар өчен эшлибез. Аларга нинди ихтыяҗ кирәклеген күрсәтәбез. Әгәр дә бу эшкә кушылырга теләгән предприятиеләр бар икән, безгә перспективалы үсеш палатасына мөрәҗәгать итә алалар. Шулай ук хастаханәгә дә. Табиблар үзләре без теләсә нинди ярдәмгә, хәтта гади, мәрхәмәтле сүзләргә дә бик рәхмәтле диләр. Авыру кешеләргә ярдәм итәр өчен госпитальдәге барлык персонал кулыннан килгәнчә көч куя, диялар. За весь период с апреля месяца Апрель айыннан Алабуга хакимияте, аерым икътисади зонасы, Алабугалылар дистәләрчә миллион сумлык ярдәм күрсәтте. Бу саклану чаралары, җиһазлар да күп булды. Шәһәр җитәкчесе Рөстәм Нуриев һәм резидентларга, безгә булышучылар өчен зур рәхмәт. Барлык мөмкин булган чаралар белән табибларга ярдәм итү Татарстанда бердәм Россия волонтерлык үзәге бурычларының берсе. Ул COVID-19 коронавирус пандемиясе шартларында ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Мәсәлән, Татарстан Дәүләт Советы депутаты бердәм Россия фракциясе әгъзасы Людмила Рыбакова такси супер партнеры белән участок терапевтларын такси белән тәэмин итте. Иртәнге сәгать 9-дан көндезге 2-гә кадәр такси табибларны чакырулар буенча түләүсез йөртә. Мондый акция атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Активисты партии отработали десятки тысяч заявок. Партия активистлары азык-төлек, дарулар һәм шәхси саклану чаралары китерү турында дистәләгән 1000 заявка эшләде. Бердәм Россиянең волонтерлык үзәкләрендә эшләүгә янә барлык дәрәҗәдәге депутатлар да кушылды. Алар азык-төлек сатып алырга булыша, хастаханәләргә саклык чараларын тапшыра. Пандемияның кызган чагында битараф булмаган гади кешеләр дә медикларга ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Шунысы кызык, аларның күбесе үз ярдәме башкаларга күрсәтергә теләми. Мәсәлән, шушы көннәрдә генә үзен Радик дип атаган бер Алабугалы район үзәк хастаханәсенә 4800 дәнә битлек бүләк иткән. Бүгенге авыр көндә авыручыларны дәвалаучы табибларга һәм аларның бәяләп бетергесез хезмәтләренә рәхмәт йөзеннән. Барлык табиблар һәм барлык Алабугалылар исеменнән ярдәмегез өчен зур рәхмәт сезгә, Радик. Табибларга ярдәм итә алган иң төп ярдәмебез бу битлек кию, социаль дистанцияны үтәү һәм кулларны ешрак юу. Гөлназгани, Михаил Филатов, Айрат Шайгалләмов, Атна яңалыклары. Эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә 11-нче сыйныф укучылары өчен йомгаклау иншасын язу сроклары күчерелде. 9-нчы сыйныфларда йомгаклау әңгәмәсе дистанцион форматта узачак. Бу турыда Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итте. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар өчен инша үткәрү 2020 елның 2 декабреннән күчерелә. Ул 2021 елның 5 апреленнән дә иртәрәк була. Бу карар Россия Федерациясе территориясендә яңа коронавируслы инфекция кертүне һәм таратуны кисәтү буенча оператив штаб утырышында Рособорнадзор һәм Россия Мәгариф министрлыгы тарафыннан хупланган. Оператив штаб утырышында 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар өчен рус теле буенча йомгаклау әңгәмәсен үткәрү форматын үзгәртү турында карар кабул ителде. Йомгаклау әңгәмәсе 2021 елның 10 февралендә һәм өстәмә срокларда 2021 елның 10 мартында һәм 17 маенда узарга тиеш. Эпидемиологик вазгыять сакланган чиракта йомгаклау әңгәмәсе бу срокларда җирле хакимият органнары карары буенча мәгълүмат коммуникация технологияләрен кулланып дистанцион форматта үткәреләчәк.
Россия Мәгариф министрлыгы һәм Рособорнадзор 2020-2021 уку елында йомгаклау иншасы уздыруның яңа срокларын һәм дистанцион форматта йомгаклау әңгәмәсен үткәрүне билгели торган норматив хокукый акт әзерли диелә хәбәрдә. Россия тәмнәре конкурсында кокланган татар казы өчен тавыш бирергә була. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы ярдәме белән Агролизер авыл хуҗалыгы җитештерү сату кулланучылар кооперативы Россия тәмнәре төбәк брендларының беренче ил күләм конкурсына кокланган татар казын тәкъдим итте. Вкусы Россия сайтында 19 ноябрьдән 2 декабрьгә кадәр халык тавыш бирә ала. Коклаган каз Идел буе һәм Урал төрки халыкларының татарлар, башкортлар һәм башкалар классик милли ризыгы. Бу үзенчәлекле продукт, аны әзерләү рецептлары гаиләләрдә буыннан буынга тапшырыла. Коклаган каз ите бик тәмле, авызда эреп китәрлек була. Ул гадәттә бәйрәм табынына бирелә. Теләсән инде бәйрәм уңайыннан затлы күчтәнәч булып санала, диелә бу хәбәрдә. Туралган коклаган каз кисәкләре куе кызыл рубин төсендә, итенең структурасы тыгыз, аңа тәмле булып төссенгән була. Барлык продукция вакуумлы төргәкләргә төрелгән. Каз ите тәмле генә түгел, файдалы да. Шул ук вакытта каз итенең маенда холестерин юк диярлек. Ул аксымнарга һәм макроэлементларга бай. Аның төп өстенлеге алар экологик чиста районда үстерелгән һәм табигый азык белән симертелгән яшь авыл казлары, шулардан искиткеч тәмле деликатес килеп чыга, диелә министрлык хәбәрендә. Кокланган каз дигәч авыздан сулар килә шул. Сезнең арада каз тозлый белүчеләр бармы соң? Андыйлар булса, безгә шалтыратып хәбәр итсәгез иде. Каз коклау серләре белән без телевизор караучыларыбыз белән дә уртаклашыр идек. Бүгенгә менә шулар, мин Гөлназ Гани сезнең белән саубуллашам. Авырмагыз. Прогноз погоды на 29 ноября. В Елабуге в воскресенье будет пасмурно, небольшой снег. Днем температура составит -2 градуса, ночью -5. Атмосферное давление будет составлять 773 мм ртутного столба. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Нурлы иртә, кояш нуры, күңел нуры, алабуга нуры, алабуга нуры, алабуга нуры, алабуга нуры. Безнең нурлы газетабыз. Районда булган вакыйгалар, хәбәрләр, кызыклы әңгәмәләр, намаз вакытлары, телевизион программа, белдерүләр, район сулышы, аның ни белән яшәве хакында хәбәрдар булырга теләсәгез, алабуга нурына язылмый калмагыз. Алабуга нуры. Кызык. Впервые в Елабуге с 20 по 29 ноября Новосибирский цирк Ушленд с программой «Империя хищников». Цирк расположен ТЦ «Мираж». Детям до 4 лет бесплатно. Цирк отапливается. Нет возможности оплачивать по кредитам или имеются просрочки? Компания «Финансовый юрист» поможет освободиться от непосильных долгов. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20. Магазин «Светофор» поздравляет всех с наступающим Днем Матери и приглашает за покупками. У нас дешевле на 10-20%, чем в других магазинах. У нас вам точно понравится. С праздником, наши любимые мамы! Город Елабуга, улица Молодежная, 5. «Светофор». Покупай выгодно. Исполни мечту особенного ребенка. Они мечтают о куклах, конструкторах, а кому-то нужны деньги на лечение и средства реабилитации. Каждый может внести свой вклад и направить деньги в помощь детям Елабуги с ограниченными возможностями здоровья. Если хотите исполнить мечту ребенка, помочь ему можно, обратившись в реабилитационный центр «Астра» или по телефону 9 50 71. Исполни мечту особенного ребенка.
Уважаемые елабужане, вы можете записаться на прием к специалисту пенсионного фонда на удобное для вас время по телефонам 074 796 70 или на сайте www.pfrf.ru. Совершим добро вместе. Фонд Анжелы Вавиловой собирает средства для лечения детей из Елабуги. Им срочно нужна ваша помощь. Каждый рубль может помочь детям с тяжелыми заболеваниями. И даже незначительный вклад способен помочь ребенку вновь стать счастливым и здоровым. Давайте вместе поможем вылечиться детям из Елабуги.